Бүгін Қозан Кремлінде Рүстем Минниханов Татарстанның регби командасы Стреланы қабыл етті. Озған якшәмбіде олар өз тарихларында тәуге топқыр Россия кубогын яулады. Әліге жеңу республикада регби ұйышының 55 жылығына зор бүләк дейді бүгін Татарстан рейсі. Клубның тарихы бик бай, ол 1967 жылда студентлар командасы боларақ ұйышқан. Советлар Союзы чемпионатларында қатнаша 2008 жылда торқалалар. 4 ел элек регби федерациясы президенті премьер Алексей Песошин Стреланы тұрғызырға бұла. Бірінші зору қозанышлары турында Олия Сабирова. Үз тарихларында бірінші топқыр Россия кубогын яулыйлар. Кремльдағы хөрмәтләү тантанасында да бірінші топқыралар. Күптән көтелгән җиңүләре белән Стрела регбичыларын бүгін Рөстәм Минниханов тәбрикли. Республикада әлеге спорт түрі барлыкка килүнең 55 еллыгына зур бүләк буды Татарстан рәисе. Самое главное, у нас есть уверенность, что мы можем всех победить. Не только кубок. Это тоже получить вот такое внутреннее свое состояние, способность бороться со всеми на равных. Это вот очень важное качество. И вы это показали. Мы гордимся вашей победой. Бигзур Рахмат, Сызга, молодцы. Стрела идет вперед! 17 сентябрь Стрела командасы өчен тарихи көн. Көндәшләре Красноярскиның 10 тапкыр Россия кубогын яулаган Кызыл Яр командасы фагыйдә бозганнан соң уен кырында безнең спортчылар азрак кала. Әмма 23-кә 12 исәбе белән барыбер җиңәләр. Һәр елны безнең шундый бик мөһим уеннарыбыз булды. Әз генә анда җитмәде, әз генә монда җитмәде. Бу атнада булган финалда инде бөтенесе килеште дип әйтеп була һәм шуның өчен без җиңдек. Команда составында Татарстан спортчыларының уйнавы, тренерлар арасында кайчандыр республика данын яклаучылар булуы аеруча сөендерә Рөстәм Минниханов. Безнең республикада бүген регби белән 2000-гә якын кеше шөгыльләнә. Уверен, благодаря вашей победе регби в Татарстане получит новый импульс к дальнейшему развитию и станет еще более популярным среди населения. Монда зур җиңүләр бердәм эш нәтиҗәседер. Рөстәм Минниханов командага рәхмәт хаты, акчалата сертификат тапшырды. Регбичилар үз чиратында Татарстан рәисенә истәлеккә алтын медальләрен һәм имзалары куелган туп бүләк итә. Безнең республика чемпионнар республикасы. Һәм безгә бик авыр иде вакыт буенча. Әмма хәзер без Акбарс, Рубин һәм башка клублар белән бер рәттә торабыз. Бүген Стреланың баш тренеры 4 ел дәвамында команданың ничек җиңүгә барганын, бу елдагы авырлыкларны искә төшерә. Мондый нәтиҗәләргә Татарстан рәисе һәм премьер-министры, шул ук вакытта регби федерациясе президенты булган Алексей Песошин ярдәме белән ирешә алдык ди. Бүген республика җитәкчелегенә гозерендә җиткерде. Безнең команданы Акбарс дип атарга рөхсәт бирсәгез яхшы булыр иде. Без дә әлеге брендка якынайга телибез. Иң яхшылар белән бер сафта булсаң, җиңүләр дә ышанычлы яулана. Хәзер команда Россия чемпионатына әзерләнә. Шимбә көнне беренче уеннарын Стрела регбичилары Хобат Красноярскиның Кызыл Яр командасы белән үткәрәчәк. Олия Сабирова, Рамзил Гарипов, Владислав Поташников, Яңа гасыр каналы.